Hayırlı gün. Bugünkü seferimizde birinci günün birinci seferin bizden Akmenes Sergaç şaharından başlayabız. Bütün kişi işitip bilgen yoklar bu. Bizden millettaşlarımızda Mişer Tatarlarına, Nijgar Mişerleri, Sergaç Mişerleri deyip söylegenini bile atırıp, bu şaharını birinçekte eğlenip uzup bulmayı. Akmenes şahar ona 240 yıl deyip yazsalar da, bu üyes şaharı bularak vakitinden son algan Eybir 1779 yılda iseplene başlay. Şahar bularak tarihi Sergaç'ın Ауыл буларак 1649 жылдан белгиле. Албетте, биз бүгүн булашак татар авылларына караганда да яшырак шаһар, яшырак авыл ул Сергач. Ләкин безнең өчен әһәмиятле урын, чөнки Нижгарның бу өлешендә Сергач шын мәгънәсендә электән билгеле үзәк булып тора һәм бүген сөйләшәчәк милләттәшләребез алар менә нәк Сергач мишәлләре дип йөртүләләр. Инде аларның тарихынан, аларның ауылларына күз салғанша біраз ғана Сергач турында да сөйләп узайық. Бүгінгі күнде 20 мыңнан артық халқы болған Сергач шәһәре ауыл болған шырыннан ук бу урманлы төбәкнең паташ җитештерү үзәге булып яшәгән. Шулай ук шабаталары белән дә дан казанган зур ауыл булган. Бүгенге көндә дә административ үзәк булуына карамастан, Сергач тирәсендәге татар авыллары икътисады көн күреше белән шәһәрдән һич калышмый. Беренче эш итеп бу төбәкнең иң борынгы татар авылы Сафаҗайга юнәләбез. Сергачтан Сафаҗайга юл алай ук кыска түгел, безнең байтак барасы бар. Шуңа күрә бераз гына тарихын сөйли башларга кирәктер дип саныйм. Буш гына барганчы дип әйтәм инде. Сафаҗай дигән исеме бу авылның ул яңа исем, яңа атама санала. Чөнки тарихи документларга күз салабыз икән, анда бу исем очрамаячак, анда бик сәер һәм шомлы Собачий остров дигән исем булачак. Инде Сафаҗай дип кушу ул бу Собачий остров дигән куркыныч исемнән күпмедер дәрәҗә читкә китү була, татарчалаштыру була инде. Булай Собачий остров һәм татарчалатып Сабачай. Әлеге көндә дә Сабашай дип халык үзара аның турында сөйләшә. Сабашай дисәм бөтенесе дә аңлый инде. Сабашай алданрак булганмы? Сабашай остров алданрак булганмы? Менә ансы әлегә билгесез, әйтеп булмый. Сафаҗайдан тыш аның бит әле тагын русча исеме дә бар. Красная горка дигән исеме. Красная горка дигән исемне бөтенләй дә кулланмыйлар. Ул авылның чөнки исеменә асылына туры килми. Авыл бөтенләй дә тау башында түгел, ә киресенчә уйсыурак җирдә урнашкан. Ә менә Сафаҗай бик матур гына булып кирип бара. Чөнки бу як төбәк тарихын өйрәнүчеләр документлардан бу Сафаҗай авылының дәрәҗәле муллалары, 19-нчы гасырда яшәгән муллалары язып калган, калдырган метрикалардан укып нигезләгәннәр, испатлаганнар, алар авыл исемен Сафаҗай дип инде үзләренең кенәгәләренә теркәп куйган булганнар. Шуңа күрә нигезле булгач, мәгънәле булгач, әлегә менә шул исеме белән бара инде, матур була. Менә шулай инде авылның атамасыннан ук катлаулы тарихка кирип барабыз, җәмәгать. Сергачтан 60 чакрым ераклыкта урнашкан Сафаҗай авылына 1451 елда нигез салынган. Ул чорда бу җирлеккә Әстерхан ягыннан 8 гаилә күченеп килгән һәм алар нугайлар булган дип фаразлана. Авыл халкының шәҗәрәсе турында нәтиҗәләр ясарга ашыкмагыз, ул татар тарихы кебек үк катлаулы һәм күп кырлы. Әлегә авылның яшен раслаучы тарихи урыннарны күреп узыйк. 1451 елда битендә бу йырларда кем дә юк. Әлеге авыллар тирәякта туры юк. Бу безнең Нижгар ягында безнең авыл беренче татар авылы дип санарга кирәк дип уйлыйбыз инде. Ишлай саныйлар да инде. Ondan uzağa kıtır kazındı. Вот бу авыл Бордока килгәч, беренче кабырлык үзләреннән ерак түгел, бер сакрым яры тау итәгендә урын шунда нәшт мәйтләрне күме башлар инде, җыештыра башлар. Вот ул безнең беренче кабырлык 1411 елда атылган дип язып калдырар ул безнең Якуб Синдик деген абыебыз да инде. Ана күп
Әйттен әйләндіріп алдығыз ма бұл орынна? Ой, бір 30 еллардыр. 30 ел. 30 ел тамын азат бұл үшлер ішленді. Электен білгілейді ма мұнда бір әртті? Электен, электен білгілейді, өмірден өмір білгілейді, што бі ескі қабірліклар орын. Электен білгілі орын. Не үшін 30 ел электі тұндылар? Нәрсе, бір себебі болды ма? Қачан тұтандылар мәсетлеріні бастан ауылығыды. Izad nüşlendi kaçan mullalar buldu bizni. Aha. Zakonlilari bu işke de var yavzi başladı. Allem bu işini. Evet. Aslında halık bile niye organizavad itip. Bu işler nüşlerler mi davut. Yazgan. Сапачан қойылды бұл мен. 8-ші жылында бұл. Красу 40 жыл бұл айында нарға. Мұны қойдық біз. Мен конкретно айта алмаймын да. 1 лет 15 тамын азат. Яздырдық, ішлеттік. Олар бүтінісі де атылған мұлалар. Атылған мұлалар бар да. Неше кіші мұнда? Туғызым екен. Мұнда каждый ауылдан рыбища деген. Сафаджей, Семочки, Суок, Су. Каждый ауылынығы. Мұнда бутире құрып татарларынығы. Біздің 34 ауыл. 34 ауыл татарынығы. Мұнда вот Күбес ауылынан барда мұнда. Каян... Вот Кенегинский район бұ. Сергальский район. Краснооктябрьский район. Түбен Новгород. Вот терлі районлардан. Қазіргі Сафажайны бұлдырушылар 15-ші ғасырда көшіп келушілерігіне түгіл. Ауылға соңырақ келушілерді бұла, әм олар енді юмышлы татарлар бұла. Олар документларға кірген, әм Вафа абай бұ түп нәсілерінің шәжәрелерін жиеп тулуландыру білен шығылыны. Шонысы қызық, бұ яңадан көшініп келуші түркімні мардва татарлары деп атағанлар. Ә бұ яқның сөйлемінде мардва сөзлері қазіргі күнде де ұшыраштырғалай. Анан биздин ауылда бит итеп басы менен да шегелденгендер, жүлегендер де тирли нилер менен ауылдар боюнча да эрегендер, кузнечиктер боюнча да шегелденгендер, ятабулдарга да тыга болгондор. Икаялар Якуб синдиге дайын дейли жылдан соң дейип, но 50 жылдан соң келипсекми бірсек күбірі қара қалдырып, қазір 1600-ші жылларға жетмесе, келелер мұнда бабайлар бірінші группа Қазым жағынан. Қазым ол резонанс көңілдес болайын де. Қасымовтан бірсекке яқтарақ. Қазым деген зұрық, шынды ауыл дегенде, ұлдағытта ауыл болғандыр енді зұр ауыл. Ұшыннан жымышлы татарлар болып, патшаның әмірі бойынша, патша өзі әмір бермесе де оның әлегі кішілері бойынша оларны мұнда жіберелер. Бірінші группа келе 11 кіші болып, екінші группа ұзақта өзімі андан сәр елгіна 6 кіші, үшінші группа 4 кіші. Шулай итеп, Сафажайның түп нәсілләрін дүрт түркім көшініп келушілерден башланған деп әйтә алабыз. Ол вақытта әлі бір бүтін ауылда болмай. 1650-ші елларға қадар Сафажай елғаның екі ярында бір-бірсіннен ара қалдырып орнашқан айырым түркімлерден тұра. Ә өсе башлағаш аны тұқтатырлық болмайынды. 18-ші ғасыр ақырында оқ Сафажайда екі мәшет болғанлығы белгілі. Ә 1895-ші елға мәшетлер саны 6-ға жеті. Сафажай мәғрифет өзегіне әуірілі. Сафажай ауылы мәктәбі музейінде Хүсейін Фейсхановқа бейлі материалда орын алған. Ондей-мандей бұл шәхісінің кім екенлігін білмеушілер болса, Хүсейін Фейсханов көрнекле тіл білгіші, тарихшы, археолог Шихабеттин Міржәлінің яратқан шәкірті.
Ne derecede ulpat kişi ikenliğin onlar için şuna eytip uzam Hüseyin Feyzhanov'nun tulu biografiyası Şihabettin Mercani'nin hizmetinde oran olgan. Ulanın bilen indi şu kadarlı gururlanıp kim ikenliğin tefsillep yazgan. Şulay Hüseyin Feyzhanov'a bağışlanan birinci basma hizmeti beytiginde ul Rizaettin Fakhreddin'nin Ansar degen hizmeti. Ul anda Hüseyin Feyzhanov'nun Kazanda yaşayan şurdağı bütün hizmet biografisinde hem Peterburg Üniversitesi'nde okutkan vakıttağı hizmetleri turunda da beyne-beyne yazıp şığa. Ne işin Nakmine Sofajay Muzeyinde, Mektabı Muzeyinde biz Eligi Şahıska Toktalarga bulduk. 1828 yılda Hüseyin Feyzhanov Nakmine Sofajay oğulunda dünyaya kile. Hem mine kuresin ul vakıtta da bulğandır indi Eligi oğul halkının bir türlü yazmışı. Ul nakta hazırgi yaşlar kibik, ülkenerek buğun kişileri kibik uk uz oğulundan şığıp gitti. Başta Kazan Üniversitesi'nde okuta, ondan sonra indi 1857 yılda Peterburg Üniversitesi'ne Künşiğiş fakültetine Totar tili hem Türk tilleri okutuşısı bulup da işke alına. Ауыл электән Фәйзханов кебек киң карашлы кешеләр тәрбияләгән. Алар йомышлы татарлар буларак электән Нижгар, Мәскәү белән арасын үзмәгән. Хөкүмәт кая кушса, шунда китергә әзер торган. Шуңа да авыллардагы бүгенге вазгыятның тарихи аңлатмасы да бар кебек тоела миңа. Бар иде, китәләр иде, но последний бер 15-20 ел китәләр Klasları bile bitireler. On, elik onu da bitireler, yani on birini. Bir kim kalmıyor. Tim boli kaçan buldu bu yığı vaprosu. Alar indeli Nijni Novgorod'ka da var mı, Kazan'ka da var mı, kiteler var da tuğanlarına Meskev'ge. Bir sene kirmese bir sene kire, bar bir kadar okurga. Ola kireli, institutu mu, üniversitetu mu, i, şulay itip. Bardak ite annan katılar yok indi. Siz o zamanınızda ne gitmediniz? Var ya mı kitu degen plan? Kitu degen plan bitin der kimde var, yeş kişi bitin de. Gorod der bitin de şaherge. Min tuja el yüzümden manin ya. Şimdi bu yeşler kite de biz ne kod kite yeşler. Значит, kişi tartıla yakşaga, значит, anda yakşarak. Значит, качан күресин кинди. Адам баласы булашандай вакытлар. Значит, фермада адамы монти навозга тагылып сыбялгаганда күресин дә шул. Аннан инде үзеңнекине әлеге телемисең анда тормыш дисең. Рас кеше кете китсин. Тапсын үз юлын кеше дисең. Нижгар өлкәсендәге татар авыллары тарихы буенча 4 кенә тапшыру эшләү күз алдында тотылганга, кабат юлга кузгалабыз. Софаҗайдан чыгып 40 чакрым юл узабыз һәм безнең алда зур һәм кеше Арбишча авыллары. Аларга нигез салынган вакыт дип 1556 ел исәпләнә. Бу авыллар тарихы шулай ук йомышлы татарлар белән бәйле, ләкин биредә без тарихтан бигрәк бүгенге көн белән кызыксынабыз. Hükümet devlet programması boyunca Megarif programması hem şunda idi bizning centerlar. Centerlar açılarga tiyişler idi gümünitar hem cifravoy napravlenye boyunca. Biz üşeş nüktaların üzü bizning rayonda iki mektepte açtık. Urazovka avulunda u bizning raycenter hem zur Rbişya mektebinde biz kaya hazır sizin bilen bir de bizinde şul toşka rostalarını. Bizning bu proyektni kabinet proyektni deyitilnesti birsi ikincisi hazır anda da uzup kararbız anda bizning razny proyektlar boyunca napravleniye media napravleniye informatizatsiya VR hem üzge napravleniyalar hem şulduk toçka rosta da indi üsesh nuktasında bizning şahmatlarda hem elde küp uchebny planlar boyunca ütkerele uku dersleri Гуманитар юнәлеш дигәннән мәктәпләрдә бу Рубиш мәктәбендә нишә бала укый һәм татар телен укыталармы? Әйе, бу зур Рубиш мәктәбендә безнең 100 ел 200 елле бала укый. Һәм образовательный программа эчендә
Bizning birinci sınıftan alıp 11-ci sınıfqa teklik tatar tili okutula. Bu nasıl deb aytayım indi? Jingo deb aytdik mən bunu. Əllə bu gadəti xalma işli bilgan vaqtda proqramalarga rəsmiləşdirgan vaqtda. Şulay biz tırışabız bugünkü gündə üzübiznin avullarda bizdə 6 məktəb rayonda. 6-sı arasında 5-sində okutula tatar tili. Biz tırışabız variantlar arasında sayılarga şimdi образовательный программанын вариантын кая киртип була өзүбүздүн этнокультурный компонентине. Хем şu этнокультурный компонентте бүгүнкү күндө родной язык арасында биз родной язык татар тилин сайлайбыз. Мектептин жаңы программа боюнча жыйхазданган бөлмөлөрүндө узак жүрдүк. Ауыл мектеби үчүн аларнын булуу бик зор көрсөткүч. Мында кайтартылган камералар менен эртеге үк юлшы кебек тагын бир тапшыруу түшүрө башларга була. Бу балаларга келечекке хөнөр деген сөз. Медиа өлкөсүнө татар балаларына жол көрсөтүү деген сөз. Келечекке карашлары да үмүтлү, өткөндөрү да кадирле бу ауылдардын. Күрәшне чамалаган кешеләр аңлый инде аны. Барбан апайсак белән, Билбау күрәше белән күрәшнең аерылганын, сездә кайсы төре күбрәк алга киткән, әллә алар икесе дә бармы яшиме? Бездә апайсак, основном алдарак күрәштән тоже выступать итек, даже призовой урыннар булды, но основном бездә барбан апайсак. Безнең Нижегород өлкәсендә. Өлкә буенча алабыз икән, yakınca çok mu yaş kırışçılarını, İran'ın yürüyüşlerini, Tübereklerle yürüyüşlerini altaklar, işe kışıyorlar? Bir 250 kişi treniruyorsa hazır bizde, именно PSA. Tarihi yaktan kilsek, kırışçılar yağı deyip etip bulamayın Yeşgar yağın. Ataklı kırışçılar var mı onun delikleri? Ataklı kırışçılar var bizden. Çempiyon miraları, 12 çempiyon Rusya'yı, многократный çempiyon Rusya'lar köyüp bizde. Шын дүрісін әйтем, мен әлі Хоманда бұ қадарлы зур ауылларға иелеше олмайым. Олар қазіргі күн үшінде бік зур кебек, әммә кем біләнгіне сүйлешсек те, барысы да халық кимеуін әйтмей қолмайлар. Меңе қалса бұ ауылларының бүгінгі күнге қадар соқланып қолулары өзі өк бір бәхет. Ләкин яшайыш біз деген шегіне бармай шул. Рыбушкин ауылларын зур Рыбушкин, кеше Рыбушкин деп бүгін, яки инде мындагы шай айтсак, Рыбыша деп айтсак, бүлә торган түгел, һәм монда яшәмәгән кешегә, бу якларны белмәгән кешегә, аларны берсе-берсеннән аерып карау бик шитен, чөнки бу ике авылны ни бары бер иниш һәм күпер генә аерып тора, шиттән карап торганда бер бик зур авыл шикелле. Шуңа күрә без гомумиләштереп тә сөйләрбез, авылларның тарихын барыбер бер-берсенә бәйләнгән инде алар. Нигез салган вакыт бу авылларга 1556 ел. Һәм Рыбушкин дигән авыл әле соңрак исеме санала авылның, аның беренче атамасы Аджаул булган дип әйтәләр. 1556 елда бирегә күчеп килгән борынгы бабаларының юл башчысы бик дәрәҗәле һәм борынгы нәселдән булган хатын-кыз диләр. Һәм менә шул хатын-кыз хөрмәтенә дип әйтик инде, Хоҗабикә авылы, ягъни Аджаул дигән исеме булган дип тә әйтәләр бу авылларның. Бүгенге көнгә килсәк, без булып узган шушы Нижгар ягындагы барлык авыллардагы кебек үк монда да нинди ямьле һәм нык кызбалар икәнлеген күреп торасыз. Менә шушы матур урамнан юкка гына бармыйбыз без. Бүгенге көндә әлбәттә инде заманында 5-әр мең кеше яшәгән мәктәпләрендә меңләгән бала укыган авыллар һәм бер киткәндә, теге бер призыв вакытында дип әйтик инде 70-нче елларда әйтик, шушы авылдан 80-шәр егет армиягә киткән булса, хәзерге көндә менә кем белән сөйләшсәк тә, авылда кеше кими, авылда кеше кими, яшьләр китә, Мәскәүгә китәләр дип сөйләшәләр. Ничек дип әйтим инде, бер төрле моң суланып сөйләшү бар биредә. Ләкин менә тапшыру саен диярлек әйтеп киләбез бу фикерне. Бу очракта авыл халкын гаепләргә ярамый һәм гаеп итәргә ярамый. Йортларга күз салыгыз. Икешәр катлы, үшәр катлы йортлар биредә. Әле боларны иске йортлар дип тә әйтә торган түгел. Аларның барлык бәдрәфләре, душевойлары, ванналары үзләренә эшкә кертеп ясалган бик әйбәт, шын-шынлап салынган йортлар булар. Авылдан китәргә уйлаган кеше, Мәскәүгә чыгып китәм дип уйлаган кеше бер кайчан да авылда шуның кадәр акча түгеп, болай итеп йорт салып ятмый. Замана үзгәрә,
Zamana özgürü sebeple kişi iş izley, yaxşıraq turmuş izley, joylaraq turmuş izley. Şuna göre kitmi xelleri de yok yaşlarının bu şıraqta indi onlarga bir nindi de tege sorau bilgisi koyarga kerek mi deyip sanım men. Kim bile indi bizden ilde bit 10 yıl sayın diyerlik vazgiyat olmaşınıp tıra. Bu yolu da şuşu aradağına belkün vazgiyat yaxşı yaqqa oğullar yağına da korap koyar. Ansımdan ümitin özürge yaramay. Bugünkü günde yaşlar kite degenini oğul bitedip kabul etirge yaramay. Oğulda kalıp işmekarlık bilen kün kuruşiler de, yaki işitke yürüp işlevşiler de jiterlik. Elbette bu jingil iş tügül. Ahunuflar firmasına gına küs salı. Bu gayle 30 sayır asırı 400 hektar jir işkerti. Başlık, it, hem süt jitiştirü bilen şıgıllene. Bakala granatlara kirgenim de yok, bir yıl sürgü bu mila degenleriydi. Erimine ikinci gittiğinde sense de sen de arı. Kere bağır bozu indi. Bakaga. Uylağanım yok. Baştan arttırga öyleysiz mi bulay? Baştan mı da orta? Arttırga su başa orta. Uylayı bozu indi. Kanişine bir sebit olucu yerin ki. Egez bir sebit hayvanlar ki bu satır umaylı. Anın furajın da bulayın. Şunlar satırga da cingilere indi. Kübrek kuraş, eli bulayın da pilavumu, tarlı sortlarını pilavumu tırlık aşatasın indi iletken yiyenlerinin nilerin. Onda bir sek tarlı sort bulayın, şuların aşatırga gerek, yakka çıkarıp berege yaramay. Bir sek şu. Ya sizin eli birinci sortta çıkaratırgan yiyen de var mı ne? Birinci sortka indi biz nisik çıkaralım, biz indi nisik adı silanoid bir kat kambayın altından iletirge gerek yiyen de pilavumu. No, o da iletkez bir tanı, silano. Bir sek musura da bulabı, sek tarlı sortta da bulabı. Мысалы шылайрагынды первый сортка айтындары основной семенной хозяйстволардан алырга тырышабыз. Сизгә монда терлек ашату өчен генә түгел, әле иген игендә сатасыз. Да, продовольственный, ну, сатабыз фуражный иген, типа инде менә, ну, кач арпа сатабыз примерно 10. Булай сатабыз. Ну, сатай бел инде менә киләсе елга җир бит артта бел, артты. Хәзер игенең артта дигән сүз. Мен авыл ул кадәр метрлек ашата алмыйм. Сез Мәскәүгә китеп йөрдегезме, әллә китеп тормадыгызмы? Юк, Мәскәүгә йөрмәдем, мин китмәдем дә, китәргә нәктер уйламадым да. Минем сестрам Мәскәүдә тора, братым Мәскәүдә тора. Шу алар анда, мин монда калдым инде. Әтиянең янында инде җәмләре. Шулай бакага монда. Сезнең яшьтәгеләр күп киттеме Мәскәүгә? Да, күп китәләр. Ну, авыл зурлыктан бисәк монда да бар инде кешеләр. Нормальный, пока дуслар бар. Яшәргә була. Да, ялгыз гына түгел мин монда. Сөйләгәндә генә җайлы кебек, ләкин сезонлы эшләрен, техника ремонтын, терлек азыгы җиткерүләрен уйлый башласаң, шәшең агарырлык. Бер генә авылда да шәһәрдәге кебек үз җайыңга эшләп, үз көнеңне генә күреп булмый. Гаиләң, ярдәмчеләрең, дусларың булмаса, авылда эшләү генә түгел, яшәү дә бик җиңелләрдән түгел шул. Бәлкем, башкалар белән чагыштырганда, татар авылларының шулай гөрләп торуы безнең бердәмлегебез нәтиҗәседер. Бүгенге тапшыруны йомгаклап, шунысын ассызыклап узабыз. Биредә без бер-берсеннән ярысы ук еракта урнашкан авыллар турында сөйләдек. Ни дисәң дә, Сафаҗай белән Рубища авылларын тирәләп торган күрше авыллар дип әйтеп булмый. Ләкин моның үзенә күрә бер тәмле урыннары бар. Чөнки бу яктагы авылларның да берсе-берсеннән ни дәрәҗәдә сөйләмнәре аерылып торганын безнең колак бик яхшы сизде, дөресен генә әйткәндә. Башат яклары, Рубища яклары бер төрле сөйләшсәләр, Сафаҗай яклары инде алар үзенә күрә матур итеп дама дип сузып җырлап сөйләшәләр. Миңа калса бу бик матур сизиләшәк һәм сезгә дә күренгәндер дип уйлыйбыз. Без бит инде ияләшкән төбәкләп тә бүлеп карыйбыз. Казан татары дибез, мишәрләр дибез. Инде ул төбәкләп бүлү генә түгел, әле авыл белән авыл арасында да безнең аермаларыбыз бик күп бит. Шул ук Казан артындагы бер-берсеннән 3 көнә чакрым ераклыктагы авылларда да бер-берсенә бөтенләй ошамаган охшамаган сүзләр очрый. Монысы инде тәгаен билгеле әйберләр. Шулай булгач, инде Нижгар ягында без мишәр татарлары яши торган як, аларның сөйләме шундый инде дип әйтә алмыйбыз. Барыбер аерылалар. Һәм бу якта шулай ук ишетелгән бик матур бер әйтемне сезгә дә кабатлап узасы килә: авылы башка, кавыме башка дип әйтәләр биредә.
Nişet abiz indi. Mine şunday türlü yaqlı halıq biz. Lakin biz, mine şul türlülükte birdemligi biz bilen güçlü biz. Bugünge mine şular, kilesi şuraşularga kadar sov bulup durağız. Matur jırlar, küm jırlandı.